Сәлем достар, біз бүгін өзіміздің редакторыбызны сленг, заманша сөзлер, зумер тілі, зумер сөзлері никадәр яхшы белгәнен тикшерәчәкбез. Һәм киттек. Һәм беренче сүз краш. Қолданып айтып қоямын, білмеймін. Юк, инде монда сүзләрнең кайберен беләсез инде сез. Ишеткәнегез бар. Краш. Краш. Мен филолог бит инде, аның негізін іздеймін. Краш. Мин краш. Сен краш. Бик әйбәт деген. Якын инде менә. Краш. Офигительный әйбәт. Ты самая лучшая женщина на свете. Үзем турында моны хәтле яхшы сүз ишеткән юк иде әле. Шаттып йөргән кеше. Кринж. Бірінші нашар әйбәт. Ну, менә нәрсә әйбәт. Нашар түгел инде ул. Ну, юлын әйбәт түгел. Ят. Оят деген аңлата. Әйе. Бірінші. Вайп. Офигительный. Бик әйбәт деген мәгънә. Безнең редакторның я бик әйбәт, я бик начар. Ике ут арасында. Вайп. Менә вайп төшерегез. Вайп төшердем. Бу бит вайп. Вайп төшермиләр. Ул кешенең шундый вайп диләр. Үзенчәлеге. Аерылып торган үзенчәлеге. Менә бу чарада шундый вайп. Аерылып торган үзенчәлек. Әйе, кәеф, атмосфера. Әйе. Әйе, менә, әйе. Душнила. Мин дә. Илесезме мен аппарата? Юк, моны ишеткәнегез бармасын беләсез дип әйтәм. Без комментарий калдырам, минем эшлисе бар әле монда. Ну, шул инде начар мәгънәдә. Кешеләргә комачаулап торучы, таләп итеп торучы. Янды түгел. Шаймы? Әйе. Әйе. Токсик. Нәрсә? Токсик. Токсик? Әйе. Токсичность дигән мәгънәдә инде. Әйе. Форсить. Форсить. Ашыктыру. Юк. Пассаж мәгънәсеннән түгел. Юк. Сез андагы йөрәк ашаган, конечно, юк. Юк. Форсить. Ши белмим. Менә мин дә белмидем, дөресен әйтәм. Берәр теманы яки нәрсәнедер алга этәрү, пиар ясау. Без менә форсить итәбез икән. Ну, минем якын килү дөрес булган бит инде. Пассаж дигән мәгънәдән. Әйе инде. Алайса сез бөтенсен дә беләсез инде Юк, монда. мин әйтәм бит, мин филолог. Ты Достоевского ты читал? Ярар. Ярар бик. Имба. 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 И беләнме? И белән. Имбарга түгелме? Юк. Имба. Беренче тапкыр ишетәм мин бу. Менә бу ролик имба. Шедевр. Гаҗәп. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Киләсе сүз агрессия. Агреция. Әйе.